Hayırlı kеш, hürmetli televizor karşılarımız, Müslim Televizyonisi özünün tapşırılarını devam ede. Haberler çıkarılışı bilen stüdiyada men Liliya Şaymiyeva. Bugünkü çıkarılışta. Bordunyo Şistara yemlene. Tatarstan Eko-Yoz aksiyasına koşuldu. Xatir мәңгілік ilme toqtaları veteranlarga hürmet bilgisi. Donor boşqalarga gümür бүләк итә. Синең каның бер генә түгел, 3-4 кешегә ярдәм итәргә мөмкин. Һәр елны 1 апрельдән 31 майга кадәр чисталык экология кысаларында Татарстан Республикасы Экология һәм табигый ресурслар министрлыгы Эко-Яз акциясын уздыра. 2016 елдан башлап үткәрелүче республика күләм чарада мәктәп укучылары актив катнаша. Хәбәрчеләребез Улы Чакмак һәм Әмәкәй мәктәпләренең бәйгедә катнашу тәҗрибәсе белән уртаклашып кайтты. Чисталык үзебездән башлана! Улы Чакмак мәктәбенең тылсым волонтерлар отряды авылдагына түгел, район буенча да төрле чараларда катнаша. 12 активист Эко-Яз республика күләм акциясе таләп иткәнчә, алар һәр атнада авылның аның тирә-ягындагы сулыкларның экологик торышына сизелерлек ярдәм итә алганнар. Яр буйларын чистартканнар, хуҗасыз хайваннарга ярдәм иткәннәр, макулатура җыйганнар. Эко-Яз акциясына кушылып бик күп эшләр башкардык. Мәктәп бакчасына рассадалар утырттык, агачлар утырттык, һәйкәл-тирәнәк тәртипкә китердек, елга буйларын, ык буйларын җыештырдык. Кызыл китапка кергән хайваннарны өйрәндек һәм хайваннарны ашаттык. Гөлләргә һәм чәчәкләргә савыл-сабалар ясарга мастер-класслар үткәрдек. Башка еллардан аермалы буларак Эко-Яз акциясендә Эко-ярдәмче номинациясе дә игълан ителгән. Бу номинациядә укучылар фәнни тикшеренү эшләре белән дә катнашалар. Мин Эко-Яз акциясына кушылып, Эко-ярдәмче номинациясендә катнашам. Алдагы атналарда хайваннарны ашату, чишмәләрне чистарту белән шөгыльләндем. Безнең кырлардагы кызыл китапка кертелгән байбаклар турында тулырак белеп, фәнни эш эшләдем. Әмәкәй төп мәктәбенең табигать сакчылары экологик отряды 16 укучыны берләштерә. Эко-Яз акциясе белән бергә алар Эквест бәйгесендә дә катнаша. Отряд көче белән авылның Сабантуй мәйданы, урамнар, елга яр буйлары чистартылган, мәктәп ишек алдына агачлар утыртылган, 600 кг макулатура җыеп тапшырылган. Алар узган ел акциянең бүләгенә лаек булдылар. Быел да сынатмаска исәпләре. Безнең мәктәптә табигать сакчылары дигән экологик отряд эшли. Без ел дәвамында елга буйларын, урамнарны чистарттык, чәчәкләр, агачлар мәктәптә утырттык. Безгә үзебезнең эшебез бик ныгышый. Татарстан Республикасы Экология һәм табигый ресурслар министрлыгы ярдәме белән оештырылган әлеге чаралар укучыларның гражданлык активлыгын үстерүдә, авыл халкы белән бергәләп эшләүдә дә бик ярдәм итә. Без үзебезнең отряд белән төрле конкурсларда, акцияләрдә катнашырга тырышабыз. Менә хәзерге вакытта Эко-Весна акциясенең соңгы атнасы бара. Ул инде сулыкларны чистартуга багышланган иде. Балалар белән елга буен чистартырга төштек. Экологик тәрбия бирү балаларга бик мөһим дип уйлыйм. Аларга бу эш бик тә ошый, алар аны яраталар һәм бик теләп башкаралар. Шүп арасында яшәргә өйрәнергәме, әллә шүпләмичә яшәргәме? Үзебезгә сайлыйсы. Мәктәп укучылары хезмәт белән яшәү матурлыгын тоеп, җир анабыз биргән нигъмәтләрнең кадерен белеп яшәрләр дип ышанасы килә. Илназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 25 апрельдән республика буенча улдык 2024 комплекслы профилактик операциясе башланды. Татарстан өчен тыелган сроклар 5 июньгә кадәр билгеләнгән. Бу чорда республика акваторияларында сәнәгать балыкчылыгына тулысынча тыю һәм чикләүләр кертелә. Балыкчылык кагыйдәләрен бозган өчен административ һәм җинаять җаваплылыгы яный. Профилактик чара барышында балык тоту бөтенләй рөхсәт ителми дип уйлап ялгышмагыз. Бер кешегә улдык чәчү урыннарыннан тыш ярдан балык тоту рөхсәт ителә. Тик балыкчының кармагында ыргаклар саны 2дән артмаска тиеш. Нерест у нас с 25.04 по 05.06. Запрещено рыбалка с лодки, не более 2 крючков, чтобы было. Со спиннинга запрещена рыбалка и запрещенными орудиями лова. Операция вакытында балыкны көймәләрдә тотуда тыела. Бу режимны бозган өчен көймәне конфискацияләү белән 2000-нән алып 5000 сумга кадәр штрафлар билгеләнергә мөмкин. Былтыр 2 райондашыбыз шундый төр җәза алган иде. Ловлю, наверное, с 6 лет, если не так. И вот. Почему-то по мелким рекам
плотин не делают. Раньше это было, вот по миле, я, насколько знаю, 12 штук было. Bizim agremasiyadaşım 72 yaş bilen baram. Şol 60 vardımda ben 60 vardımda garajırımga. Ак boyla çıp şolana. Бақтырға ертасмысың, кішкенен тасмы? Бик инеге şu vardında öyle jirip olmayın. Şol spesialni отпускарымга барлык гаражырга şolana. Ық қолмыя мәлле елғалары, буакүлләр, болықларға бой. Лекен оларда қызыл китапқа кіртілген түрлері де бар. Мүсім районда тобан, карп, құрбан балығы, судак, шуртаннар көп. Тик уылдық шешу вақытында оларны да көплеп тұту тыйыла. На сегодняшний день составлено 3 протокола по рыбалке с запрещенными орудиями лова. Штрафы от 2 до 5 тысяч. Пожелания рыбакам удачи. Уылдық 2024 операциясы барышында район сулықларында рейдлар олға тобада дөуем етешек. Бүгінгі сулықлардан 12 етме тобы болынған. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Мүсім телевидениесі. Әугенші Олмаз Мирзаянов ешеген йұртқа ілме тоқта қойылды. Бұл районда матур традицияға айленген чораларының 9-шысы. Бейрем шорасында район башлығы орынбасары Озат Ахмеджанов та қатнашты. Шораны Иштимағи совет рейсі Рушат Султанов алып барды. Толырақ алдағы сюжетта. Әвганчылар ешеген йортларға ілме тоқта орнаштыру матур традицияға айленді. Бейремде локаль соғыш ветераннары Сорман, Тукай, Оқтаныш, Мамадыш, Кукмара районынан келген әвганчылар райондашлары біз қатнашты. Мамадыш районының Жири ауылынан келдім. Бек шотланып, шушы хабарын ешітіп, менің бірге сұжы еткен достыма бүгін міне шындай мәрмәр тоқта қоялар. Ештірген йортына біздің үшін бек шотлықлы хабар болды бұл. Мен мұның үшін бек сүйініп келдім. Müslümanlar молодцы. Әлі бізге бұл келіп жетмәден оқиярға жиналар тоже. Олмаз Мирзаянов тумышы біле Оқтаныш районының Тобанлы күл ауылынан. Ол 1966 елның 8 октябрында дүнияға келген. Олмаз абыға 11 еш болғанда ғойлә Мүсімге көшіп келе. 1984 елда Мүсім урта мәктәбін тәмамлый. Хәрби хезмәтне Түркменстанның Тиджин шәһәрендә урнашкан хәрби частьтә башлый. Хәрби өйрәнүләр тәмамлангач, Олмаз Мирзаяновны хезмәттәшләре белән Әфганстанга озаталар. Ул Шиндан шәһәрендәге хәрби частькә билгеләнә. Разведка ротасында хезмәт итә. 27 хәрби операцияда катнаша. Шуларның берсендә кыюлыгы, батырлыгы өчен За отвагу медале белән бүләкләнә. Бер караганда шатлыклы да, бер караганда шиктер күңелдә яман суда шикелле. Ни өчен дигән менә Татарстаннан даже Кукмарадан килгәннәр, служаклар, афганистлар, дуслар, классташлар, хезмәттәшләр. Бик рәхмәт аларга. Бүгінгі күнде Олмаз абый оғаш төзелеш материаллары бә тәэмин итүче Киров урманы җәмгыятендә эшли. Тормыш иптәше Ләлә белән 2 балага гомер бүләк иткәннәр. Иң олыбыз минем 2 туган абыем була инде, әтиләребез бер туган. Менә бу көнне без бик көттек. Менә шул хәтле рухланабыз абыебыз белән, аның батырлыгы белән рухланабыз. Бик зур итеп рәхмәт район җитәкчелегенә, менә шу Әфганчыларга бик зур рәхмәтебез. Сугышны үз җилкәләрендә күтәргәнгәме, Олмаз абый тормышның һәр мизгеленә сөенә белә. Ул җыр-моңга да гашыйк, баянчы да ул. Әфганстанда күргәннәре күңелен актарганда, баянын алып җыр суза, күңел җәрәхәтләренә дәва эзли. Киртәләр юк безгә, бараллар мин сезгә, ишсәләр дә җилләр каршыга. Әфганчыларның йортларына куелган элмә токта ветераннарга хөрмәт күрсәтү кирәклеген һәр кайсыбызга искәртеп торсын. Ә яшь буын өчен ватанпәрвәрлек, ата-анага, туган җиргә мәхәббәт үрнәге булып хезмәт итсен иде. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Мүсем телевидениесе. Район үзәгендә урнашкан Батырлар йорты хәрби дан музее моннан 4 ел элек ачылган иде. Биредә хәрби экспонатлар, чынбарлыкка якын сугышчан экспозициялар урын алган. Бүген бу музейда Мүсемнең күренекле һәм истәлекле урыннарының берсенә үрелеп бара. Батырлар йорты килгән һәр кешегә ишекләрен ача. Музейда бик еш кына ветераннар белән берлектә төрле истәлекле очрашулар, хәрби дәресләр уза. Мүсемгә килгән кунаклар да әлеге музейга кермичә китмиләр. Еллар уза тора, материаллар туплана барды, яңа экспонатлар барлыкка килде. Һәм инде шундый оларак музей, оларак зал ясарга дигән уй барлыкка килде. Озак уйладык, ничек итәргә, и соңгы уйыбыз безнең тукталды шушы бийек ватан сугышында гына. Ни өчен дигәндә, бу бик олы
тема, һәм инде бүтән темаларны монда кертеп булмастыр дип уйладык. Хәрбидон музее бүген дә яңа экспонатлар белән байый бара. Соңгы елларда музейга 2 электрон станция урнаштырылган. Станцияларның берсе Бөек Ватан сугышы чорына багышланган. Станцияга сугыш һәм тыл ветераннары, сугыш чоры балалары турындагы белешмәлекләр, фотолар тупланган. Беренче блок менә шушы ветераннар, икенче блок тыл ветераннары, өченче блок сугыш чоры балалары. Күрәсез, кайберсенең фотолары юк, кайберсенең кыскача гына биографиясе бу ни өчен эшләнгән. Монда килгән кунакларның шушы үзләренең бабаларын кертәсе килү теләге уятыр өчен. Хатирәләр сугыш чоры балаларына да, ветераннарга да кирәк түгел. Алар кирәк безгә, безнең балаларыбызга, безнең оныкларыбызга. Без шушы хатирәләрне туплап калабыз икән, безнең балалар, безнең оныклар безгә мәңге рәхмәте булып калырлар. Икенче станцияда Әфган, Чечен сугышында катнашучылар турындагы белешмәлекләр тупланып килә. Шулай ук әле күптән түгел генә махсус хәрби операция батырлары хакындагы блок та барлыкка килгән. Монда без туплыйбыз 5 блокка Афган ветераннарын. Махсус хәрби операциядә катнашкан, Украинада катнашкан гына түгел, һәлак булган безнең якташларыбызны кертеп барабыз. Һәм монда шулай ук атом электростанциясе шартлаган Чернобыльдә аны ликвидациядә катнашкан безнең якташларыбыз шулай хушына керәчәк. Заманча эштәлекле мондый музейлар республикада тагын бар микән? Бүген Мөслим музейында урнашкан Батырлар йорты Хәрбидон музее үзенең яңа төсмерләр белән баетылуы белән бик гыйбрәтле. Биредә сугыш чорының авазын да, аның дулкынын да туярга мөмкин. Батырлар йорты райондашларыбыздан Бөек Ватан сугышы һәм тыл ветераннары хакындагы мәгълүматлар һәм фотолар көтеп кала. Әфган, Чечен сугышында катнашучылар, махсус хәрби операциядә булучыларның фотолары һәм алар хакындагы хәбәрләр дә бик кирәк музейга. Мондый истәлекләре булган райондашларыбызны Туган якны өйрәнү музее хезмәткәрләре үзендә көтеп кала. Фәридә Гаенкинова, Динар Нуркинов, Мөслим телевидениесе. Кон тапшыруны игелекле гамәлгә тиңлиләр. Донор сүзе латынчадан бүләк итү дигәнне аңлата. 23 май көнне Мөслимдә донор көне уздырылды. Кон тапшырырга теләүчеләрнең саны күбейде. Быел биоматериал санын 50дән арттырмыйбыз дигәч, әлеге чарага әллә ни реклама ясамасалар да ишетеп, таныш белешләре аша белеп килүчеләр дә байтак булды. Кон тапшыручылар арасында мәгариф, медицина хезмәткәрләренең шактый булуына игътибар иттек. Бүген беренче тапкыр кан бирергә килдем. Минем каным берсенә ярдәм итер дип уйлыйм. Шул безне саклаучыларга ярдәм итер дип уйлыйм. Донор булу кешегә үзенең сәламәтлегенең ни дәрәҗәдә булуын да белергә ярдәм итә. Йорчолы шәһәре белгечләре тискәре резус факторлы кан төркеменә ихтыяҗ зур булуын да билгеләп үтте. Мы сегодня приехали в Муслимовское ЦРБ из набережных Челнов из центра крови. Сегодня планируется принять около 55 доноров в целом. На сегодняшний день востребованная кровь это отрицательная, все группы отрицательные и плюс еще третья плюс очень востребована на сегодняшний день. Йорчолы шәһәренең кан тапшыру үзәге хезмәткәрләре бу көнне 50дән артык райондашыбыздан кан алды. 18 яшы тулган һәм гәүдә авырлыгы 50 килограммнан да ким булмаган кешеләр тискәре күрсәткечләре булмаганда донор була ала. Мин уже 3-нче ел бирәм кан. Ну, канны бергәннән соң шуны хәдер җиңеләеп китә. Рәхәт организм должен менять кровь, обновляется. Поэтому минем кан бирүем бик яхшы үземә. Для здоровья это очень полезно. Мин күп еллар элек эшләгән вакытта донор булган идем. Мин үзем риза булып калдым. Минем ничек тә булса сирлек кешегә ярдәм итим дип. Минем кирәгем булса тагы да бирергә. Бу көн бөтен дөнья календарларында кызыл төс белән билгеләнгән. Донор канын травматология, хирургия, онкологиядә, ошыгыч операциялар вакытында киң кулланалар. Донорга кан тапшырган көнне туклану өчен 990 сум күләмендә акчалата компенсация бирелә һәм уртача хезмәт хакын саклап 2 көн ялда бирелә. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. 12 май бөтен дөнья шәфкать туташлары көне мизгел яшьләр үзәгендә шәфкать туташлары көненә багышланган чара үткәрелде. Медицина хезмәткәрләрен район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов сәламләде. Җаваплы һөнәр ияләрен узган бәйрәмнәре белән тәбрик итеп, җылы теләкләр җиткерде.
Бүгінгі күндә район үзәк хастаханәсе составында 163 урта персонал шәфкать туташлары һәм фельдшерлар хезмәт куя. Аларның һәркайсы үз эшенең осталары. Татарда шәфкать туташларын ак халатлы фәрештәләр белән чагыштыралар. Шәфкать туташлары алар табибларның уң куллары, алар табибларның башлары, аяклары, куллары. Гомумән табиб эшчәнлеген шәфкать туташларына башка күз алдына китереп булмый. Шәфкать туташлары алар безнең хактан да уң кулларыбыз, алардан башка берничә тә эштә бармый. Чарада катнашучыларны район үзәк хастаханәсенең баш табибы Дамир Сулейманов тәбрик итеп, медицина хезмәткәрләренә җаваплы хезмәтләрендә уңышлар теләп, җылы рәхмәт сүзләрен җиткерде. Чыннан да шәфкать туташы һөнәрен сайлаган кеше олы йөрәкле кешедер ул. Бу сыйфатлар авыруларга тизрәк савыгырга ярдәм итеп кенә калмый, яшәргә көч, өмет тә уята. Сезгә иң мөһиме Аллаһ Тәгалә көч бирсен, исәнлек, сәламәтлек, һәм инде все у нас с вами получилось, уважаемые коллеги. Интеллектуаль уен формасында уздырылган бәйгедә район үзәк хастаханәсенең стационар бүлеге, поликлиника һәм авыл фельдшерларынан торган 3 команда көч сынашты. Бу бәйрәмне без һәр даим үткәрергә тырышабыз, әмма ләкин менә ковид чорларында безнең бу чара үткәрелми торды. Безнең өчен бу безнең коллективны берләштереп, бергә аралашырга, үзебезнең һөнәрләрне күрсәтергә, үзебезнең куелган максатларны, алынган дәрәҗәләрне күрсәтергә бер сәбәп булып тора. Медицина хезмәткәрләре арасында бәйге конкурслар белем сынау өчен генә түгел, хезмәт тәҗрибәсен уртаклашу максатыннан да үткәрелә. Быелгы Брейн ринг ярышында медицина темасына кагылышлы интеллектуаль һәм практик биремнәр тәкъдим ителде. Бәйгедә командаларның һәркайсы җиңүче булды. Аларга район хастаханәсе табибының мактау грамоталары һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Ел сайын 27 май көнне гомум Россия китапханәләр көне билгеләп үтелә. Китапханәче көне беренче тапкыр рәсми рәвештә 1995 елның 27 маенда узган. 200 ел элек нәкъ бу көнне беренче халык китапханәсе оештырыла. Шуңа күрә дә китапханәчеләр көне 27 майга билгеләнгән. Китапханәләр кешеләрне белем, әдәби сәнгать, тарих, мәдәният һәм гади кешелек дөньясына кечкенәдән үк алып керәләр. Бүгенге көндә китапханәче булып эшләү өчен зур тырышлык кирәк. Яшәешебезгә заманча технологиялар һәм яңа мөмкинлекләр күбрәк үтеп кергән саен, китап, газет, журнал укучылар кими бара. Әмма халыкның бер өлеше барыбер китапка тартыла. Бүген район авылларында 27 китапханә исәпләнә. Китапханәләрдә 500-гә якын кеше хезмәт куя. Китапханәләр белән Ойсылу Мадиярова җитәкчелек итә. Безнең район, Мөслим районының китапханәсе барлык Татарстаныбызда инде китапханәләргә үрнәк булардай китапханәбез бар. Без моның белән бик горурланабыз. Бүгенге көндә барлыгы 29 китапханә районыбызга халыкка хезмәт күрсәтә. Бу 27 авыл һәм үзебезнең инде балалар китапханәсе, үзәк китапханә, интернет челтәренә инде тоташтырылган интернетларыбыз бушка барсы да интерактив оборудованиелар кайтты. Район үзәк китапханәсендә бүген өлкәннәр һәм балалар китапханәсе методик комплектлаштыру бүлекләре эшли. Өлкәннәр китапханәсендә 60 меңнән артык китап фонды бар. 4 меңнән артык укучы исәпләнә. Җәй көне китап укучыларның саны тагын да арта ди китапханәчеләр. Халыкка хезмәт күрсәтү бүлегенә безнең абонемент, китап саклау бүлеге һәм уку залы керә. Безнең инде өлкәннәребез, яшьләребез бик яратып китапханәгә йөриләр. Китапханәдә безнең бик күп төрле газета, журналлар кайтарыла. Аларны инде килеп утырып уку мөмкинлеге дә бар. Төрле чаралар үткәрәбез. Өлкәннәр белән, яшьләребез белән, мәктәп укучылары белән, картлар йорты белән бик актив элемтәдә торабыз. Коррекция мәктәбе белән дә. Балалар китапханәсе үзенең уникальлыгы интерактив уеннарга, кызыклы техник чараларга бай булуы белән аерылып тора. Китапханәдә 22 меңнән артык китап исәпләнә. Китап укучы балаларның да саны аз түгел. Көн саен мәктәптән кайткач китапханәгә килүче укучылар байтак. Безнең балалар китапханәсендә төрле түгәрәкләр эшләп килә. Серле йомгак, бәхетле балачак клубы эшли, китап табиб эшли. Балалар укудан кайту белән шушында җыелып киләләр, шушында эшләрне эшлиләр, төрле уеннар уйныйлар. Түгәрәкләрдә эшләгәннән соң бергәләшеп чәйләр эчәбез. Бездә бик күңелле. Аннан соң бездә интерактив такта бар, комлык бар, анда уйныйлар. Китапханәнең комплектлаштыру бүлегендә 3 кеше хезмәт куя. Биредә яңа кайткан китапларны исәпкә алалар, аларга кирәкле информацияны беркетү эшләрен башкаралар. Безнең китап эшкәртү бүлегенең төп бурычы яңа кайткан китапларны фондка кертеп, районыбыз китапханәләренә тарату.
Узган ел инде безгә 3000-нән артык китап кайтты. Шулар эшкәртелеп район китапханәләренә таратылды. Аннан соң 52 исемдәге газета, журналлар яздырдык. Район китапханәчеләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен йөзаклыгы һәм матур хезмәтләре белән каршы алалар. Район күләмендә узучы барлык чараларда иң беренчеләрдән булып катнашучы, өмәләрдә һәм башка иҗтимагый эшләрдә актив эшләүчеләр дә сез китапханәчеләр. Китапханәче хезмәте тыйнак та, шул ук вакытта горурлану хисләре тудыручы да хезмәт. Хезмәтегез белән һәрвакыт шулай кешеләргә шатлык һәм матурлык өләшеп эшләргә насыйп булсын. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Вакытлы матбугат заман кызгысы китап, газета, журналларны юкка гына кешенең хәтере, юлдашы, киңәшчесе, укытучысы димиләрдер. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Газета, журналларга язылу дәвам итә. Райондашларыбыз яратып район газетасын алдыра. Сез газета, журналларга языласызмы? Шушы сорау белән респондентларыбызга мөрәҗәгать иттек. Авыллыкларны алу мөмкин, журналлар алам. Тагы нәрсәләр. Авыллыклар әйбәт, газета. Район газеталарын алабыз. Бигрәктә авылларны язылабыз инде, язылмый калган юк. Бөтен яңалыкларны шуннан белеп торабыз. Укып барабыз. Бик яратып укыйм авылларын. Ел сайын язылабыз, 6 ай сайын язылып торабыз, укыйбыз, яратабыз. Бөтен яңалыкларны авылларына белеп торабыз, Аллага шөкер. Балаларга Салават күпре, Ялкын, Көмеш кыңгырау алабыз. Газета, журналларга язылам. Бик тә яратып укыйм. Авылларынан әлбәттә инде бөтен яңалыкларны укырга кирәк бит инде безгә. Аннан соң мәгариф укырга яратам. Гаилә һәм мәктәп. Һәм ватаным Татарстан инде соңгы яңалыкларны укырга бик кызыклы ниләр. Аннан соң инде без татар теле укытучылары булгачтан инде Мирас журналларын, сөембикәләрне дә бик яратып укыйбыз. Безнең баланы авыл җирлегендә авыллар газетасына бик теләп язылалар. Почти инде бөтен кеше, чөнки анда өлкәннәр күп, өлкәннәр газетаны укырга бик яраталар. Без үзебездән гаилә белән район яңалыкларын шушы газета аша беләбез. Бөтен кешегә дә теләрием, газетага язылсыннар иде. В основном выписываем на русском языке, так как население у нас 50 на 50% русских, 50% татар в основном. Поэтому, в основном выписывают русские. Маловато на татарском языке. Рубрики нравятся. В основном мы в первую очередь смотрим объявления, что продается, что покупается. Газета, журналларга без һәр вакыт язылып килдек. Моңынча да хәзер дә язылып торам. Үзем генә булсам да һәр вакыт авыллыклар газетасын иң беренче алам, укыйм, бөтен башыннан азагына укып чыгам. Шул хәтле рәхәт була үзебезнең район белән, үзебезнең авылдагы бөтен шушы яңалыклар белән, бөтенсе белән танышып барам. Газетага язылучыларга бернигә дә карамастан безнең белән калулары өчен чын күңелдән рәхмәт әйтәсебез килә. Газета, журналларны укыгыз һәм Татмедиа акционерлык җәмгыяте бүләкләрен отыгыз. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимнең җәмигъ мәчетендә абыстайлар җыены узды. Районыбыз авыл мәчетләрендә ислам нигезләрен укытучы, дини йолаларны тормышка ашыручы яшьләребезгә әдәп, әхлак тәрбиясе бирүче ак яулыклы апаларыбыз бу көнне барысы бергә җыелды. Чираттагы очрашуларында авыл абыстайлары мәчет каршында ачылачак музей эшчәнлеген оештырып җибәрү, балаларның җәйге ялларын файдалы итеп уздыру хакында фикер алыштылар. Җыенның тагын бер үзенчәлеге булды. Биредә 3 ел дәвамында мәчет каршында барган укуларга йомгак ясалды. Әлхәмдулилlah, безнең 3 еллык курслар тәмамлана. Инде бик нык итеп тырыштылар, абыстайларыбыз бик әйбәт итеп укыдылар. Инде Аллаһның рәхмәте яусын аларга. Инде Аллаһның рәхмәте яусын кем оештырды. Бу белемнәре белән белем бик кирәк. Инде белем ул беренче нәрсә булып килә Куръанда. Һәм дә инде кемнең киттелеге бар, тагын килегез. Инде бу белемне алып, аны таратсак, иншалла үзебезгә дә бик күп әҗр-саваплар булачак. Укулар ерак авыллардан килеп гыйлем алырга теләүчеләрнең мөмкинлекләрен истә тотып оештырылган. Читтән торып укучылар 3 ай сайын мәчеткә килеп биремнәр алганнар. Замана гаджетлары да ярдәмгә килгән. Укуларны тәмамлаган һәр абыстайның үз исламга килү тарихы бар. Менә 3 ел вакыт үтеп тә киткән.
Дәрисләрне инде без һәрберсеннән бик куанып кайттык, чөнки ул дәресләр безгә яраклы итеп тапшырылды, бирелде, бик белемле кешеләр укыттылар дип әйтергә кирәк, инде чыгышлар ясадылар. Менә ул бит белем шундый бер кеше инде, ул оныта торган кеше. Белемнәрне бер үзлексез кабатлап торганда гына, кулланып торганда гына ул безнең якын хәтеребездә тора. Калган өлеше безнең инде читкәрәк китә. Менә шушы абыстайлар һәр авылның һәр берсендә берәр абыстай кимендә, шул абыстайлар кварталга бер сайын килеп, шушында җәмигъ мәчетендә киң белемнәр алдылар һәм булган белемнәрен ныгыттылар, онытмаска өйрәнделәр. Һәм инде шушы алган гыйлемнәре белән үзләре гамәл кылып, авылларында да шушы гамәлләрен, эшләрен, укуларын өйрәтеп, алган гыйлемнәре белән гамәл кылырга дип шулай өйрәтергә дип кайтып киттеләр. Гыйлем сынауларын уңышлы үткән 28 абыстайга 3 еллык курсларны тәмамлау турында сертификат, актив хәбәрче 9 ханымга истәлек бүләкләре, барлык катнашучыларга кабул булсын дога китаплары тапшырылды. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Әлегә шулар, мен Лилия Шәймиева сезнең белән сау булашам. Ял көннәрегез файдалы һәм күңелле үтсен.